Габдулла Тукай премиясын алырга дәгъва кылган кандидатлар арасында безнең якташыбыз Рөстәм Галиев та бар. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрының иҗат коллективы Шыңгыз Айтматов әсәре буенча куелган Анам кыры спектакле өчен номинантлар исемлегенә кертелә. Театрның баш режиссеры якташыбыз Рөстәм Галиев Дуслык район газетасы һәм Нурлат телевидениесенең берләшкән коллективын Галиәскәр Камал исемендәге театрда барган гастрольләренә чакырды. Һәм без чакыруны теләп кабул иттек. 2 сәгать ярым һәм без башкалада Казанда. Галиәскәр Камал исемендәге театрдагы Сихерче спектаклендә Нәбирә Гыймадинова әсәре буенча тудырган драманың премьерасы узган елның 27 декабрендә була. Ләкин бу куелыш та безнең коллектив өчен ул чынлап ачыш. Bugün bara var şişmezler. Bugün bara var şişmezler. Ne inanırım canına sokar varına. Hak teğle kulun şişmesin. Bir kayşana kulun şişmesin. La havle ve la kuvvete illa billah. Ana! Şişməni tərbiyə qılım küngüllərinə yaramay. Şuna olur şişməzsə deyib təhqirliydim xalq. Təbiğət ol öz dünyasın bek yaxşı küləyən. İllə də artıq nərsəsi şuğadır. Табигать, аның һәр чәчәген, бөҗәген, җәнлеген яратучы кыз Сәвилә, җир ананың үзен хәтерләткән убыр, гади, әмма самимилекне сәерлек дип кабул иткән тәминдар рольләре безне мәҗүсилек чорына алып кайтты. Безнең җир балалары булуыбызны исебезгә төшерде. Allah! Kızay! Kızı gitti! Destek! Kızı gitti! Dur! Neşisin sen? Sıyırma! Qara sıyırını sütü nigah qılav təmindar. Kızıl sıyırını kılap bulaydı mı? Ola sıyırını kılap bula. Belki sildi ama ok tüstedir təmindar. Nerse? Kızay, ben de içini gözetip vereyim. Telefonlardan sonra. Nindi hallerden sonra təmindar? Hatırlısın öteki yolu okutuşlar bölmesine girip нәрсе деп ышқырды. Тәминдар, бақаны sıtqansan dedi. Şundan da sen sıttın. Сынлы сәнгать шедеврлары булырлык декорациялар, уйланылган костюмнар, образларны тулыландыручы тавыш һәм ут Рөстәм Галиев бу юлы да үзенең фәлсәфи, уйланырлык иҗат җимешен тамашачыга тәкъдим итте.
Ничегесен. Алар барысы да дөньялыкның теге ягында калды. Кылган гамәлләре, өстеңә яуган каргышлар. Каргышлар кемдә күбрәктер әле? Синдәме, миндәме? Сине дә бик сагынып искә алмыйлардыр. Сабыйланма. Миңа яуган каргышлар алар нахак иде. Алар минем җаныма тими генә үтеп киттеләр. Ә менә син, җаның шәрек килеш, Тәңре катына барырга кыйынсынмыйсыңмы? Кыйынсын. Әмма бераз куркам. Ә без синең белән бит башкача да яши алайбыз. Әйе, булмай шул. Kabul etüler turunda bir kaçanda uylaganım yok. Tamaşaçı kabul etü, etmev degen bir ol egerdeki şulay birler turunda uylay başlasan ol seni ütüre. Men üzüm de bir tamaşaçı. Men üzüm de şuşu da halk arasından çıkan bir kişi. Men şuşunu koyam, men şuşunu takdir etem. Kişilerge, halkka. Demek men üzümnün nendidir uylarım, hislerim, tıygularım barısında nendidir bir üzümnün arkalı çıgaram eken, şuşu halkın balası olarak men bir tane takdim etem şuşu halkka. Ulanı nişik anlay, nişik qarıy, nişik ulanı anlarga tırışa. Bu başka birler. Misal için бар şunday художниклар. Misal için Van Gogh terezeden qarap yazgan sınğı işlerinin birisi. Anı bugünkü günde dünyada anlarga mümkün 70% halk anlamasına mümkün. Van Gogh'ның o işi en zor işlerinin birisi sanala. Eğer de ki bizim bugün Tatar halkına yakın bulmasa halka getirip gösteririz o eserini. Buna qarap tura bu nerse indi bu diye. Bugün milyar dolarlar bilen zirgen bu iş nindi zor iş sanala. Şuna göre eğer de ki indi icad kişisi, şın icad kişisi, tamaşaçı ya bulmasa o tamaşaçı ağına boyurga teyiş degen eybir bilen eşiteyken o tamaşaçını üz артында нендейдір bir matурluk көрсәтергә уйламыйken, шушы матурлыкны бергә акыл үткәрергә уйламыйken, аны китерергә уйламыйken, ул вакытта icad кешесе булудан туктый. Icad кешесе ул бөтенләй башка әйбер. Аның өчен бит инде без мунча ташлары бар, туры күрсәтә торган, туры гына, прямой гына килдерә торган, безнең концертларыбыз бар, сөйләүчеләребез бар. Аны ул бик җиңел, халыкка рәхәт килеп утыра, җырлап утыра. Ә монда ул нәрсә икән бу дип утыра. Hem onun ezgine bu sırada başı işti. Менә Җәһүдләрдә бик көчле бер бар. Менә мисал өчен әйтик, Шихов, иң көчле драматурглар, Шиховлар, алар кабат куялар. Бер театр тукты, икенчесе тына, икенчесе тукты, өченчесе тукты, Тресист романда, Остров, ничек алар кабат шахмат кебек спектакльләр белән үсәләр. Халыкны үстерәләр, халыкның ишен үстерәләр, күңелен үстерәләр. Халык уйларга әйләнә. Җәһүдләр уйлыйлар, беләсезме? Шундый тирән мәгънәләргә төшәләр. Безгә бүген әлі көп әйберні шейіне қаптырға керек, ипи қаптырған кебек. Шуңа күрә бұл орында мен бик көп әсәрләр қойдым, Бөрік хан әсәрін қойдым, сіз аны көргәнсіздер, ол Бөрік хан әсәрі де. Ол бик шундай әсәр иде. Ойладылар баштан халық аны аңламый, қарамый. Ләкин Бөрік ханы барды, неше еллар, нендегенә илләрдә булмады, нендегенә фестивальләрдә булмады. Халық барыбер үзенекен күпмедер дәрәҗәдә ала ул. Eğer küpmedir derecede, alı bitirmez, küpmedir derecede ana kirek bulmaz. Türlü halk var, türlü katlar. Misal için bunda da şu kararlı kilgen halk arasında da bugün şu eserini. Misal için unusu bir türlü oydu, unusu bir türlü. Bitinisine jara bitalmıyorsun. Şunun için şundi krugazur bilen çıkargan spektakl. O her birisine de nindidir jaktan uylanırga mecbur ederge mümkün. Şuna göre men bu şirakta tamaşaçı degen әйберне кырыйга коюп турам ижад эткенде. Her вакытта да мен әсәрләрне сайлаган вакытта да аны тамашачы әлбәттә карарга тиеш. Бу бәхәссез. Ләкин тамашачыны bir вакытта да теге җиңел әйберләр белән тәрбияләмәскә, җиңел генә комедиялар, җиңел генә кеше килдерә торган әйберләр, Тукайда әйтә бит кирәк түгел, мәгънәсез уен килке кирәк түгел. Demek ciddilik, nendeydir bir akıl arkalı,
иман, вижданнар аркылы тәрбиеләргә кирәк, ничектер шундый әйберләр аркылы халыкка үтеп керергә кирәк. Менә шул вакытта гына ул нәрсәдер китерергә мөмкин безгә. Җиңел әйберләр алар бик тиз генә барлыкка киләләр, бик тиз генә бетерәләр. Әнә минем спектакль башланып китә. Беренче бүгенге көндә информационный война дип атыйбыз. Информационный война. Мин үземчә шулай таптым аны. Кәгазьдән укый да, ул аны төптән белми бер нәрсәне. Мисал өчен газеттан укып белә бүген. Төптән үзе кеше буларак туктый. Кеше буларак уйлаудан, кеше буларак мәгънә вижага туктый кешенең. Кеше күбрәк мисал өчен газеттан укып кына табигатьнең нәрсә икәнен белә, миләшнең нәрсә икәнен белә, кара миләш я булмаса җафракның нәрсә икәнен өйрәнә. Төптән ул аны табигатьтән тотып өйрәнә алмый. Шуңа күрә бу чиракта да менә ул ишеп киткән шушы әйбер кебек, иҗатта да менә бүген караган әйбер карап утыра да ишеп та китә. Аның башында калмый. Кешедә ниндидер бер уйлар калырга тиеш, кеше уйланырга тиеш, шигырь укыса да, җыр тыңласа да. Узган елны якташыбыз Рөстәм Галиев безне үзенең тагы бер сәхнә эше белән шатландырган иде. Коллективыбыз белән без Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында Кызлар кызык иттеләр комедиясын карадык. 2 спектакль, икесе 2 дөнья диярсең. Кызлары көлдерсә, сихерчесе уйландырды, кайча күзләргә яшь тутырды, тәмамлангач, әле озак вакыт анализлар өчен рухи азык калдырды. Нигә моңсу? Китәрсең дә югалырсың төсең. Нәрсә диләргә? Шәһәрдә адашканмын дип куркасың анда? Юк. Җанымнан югалырсың ди. Ки куркынычлы шул бит аны. Сөйлә, мин бит сине. Шул хакта дөньялар... Кирәкми. Кирәкми тәминә. Төнне уятырсың. Тофыктагы сызык сузылды. Бер катлы гына әсәр түгел ул, сәхнә әсәре түгел. Чөнки без ничек күнектек, менә күп очракта, мәсәлән, спектакль ул ничектер менә башыннан ахырга кадәр бер тарих кебек бара. Монда берничә катлам, берничә тарих, берничә линия, сюжет линиясе. Монда бик күп символлар, монда әлбәттә менә Әсхан Фасхетдиновның шушы ияләр кулланылган декорацияларда һәм башкалар һәм монда бик күп символга, бик күп метафорага кырылган бик күп хәрәкәт. Шуңа күрә уйларга кирәк. Гомумән әйткәндә, бу әсәр мен укканда ук, Набира Гамәдинов повестен укканда, ул әлбәттә минем әдәбиятым түгел, чөнки ул күбрәк тә хатын-кызлар өчен язылган әсәр. Шулай кабул иттем аны укыганда. Хәзер инде аны Рөстәм Галиев ничектер башкачарак ир кеше күзеннән күрсәтергә тырышты ул тарихын һәм әлбәттә монда экологик мотивлары бик көчле, чөнки менә ул сихерче тип героиня тип башкаручы кыз, ул әлбәттә ул беренче тапкыр әйтә, мин табигать баласы, монда табигать темасы, аңа тугрылык, табигатькә тугрылык, ул ничектер күбрәк минемчә әсәре белән чагыштырганда күбрәк басым ала. Шуңа күрә менә монда әлбәттә актерларның уеннары, аннары берничә актерларны мин беренче тапкыр күрәм. Яңа артистлар кайтты Нижнекамскига, димәк, кан алышына. Миңа һәр вакыттагыча Гүзәл Шамардановның роле ошады, чөнки ул бөтен яктан төгәл, физик яктан да, эчтән дә күренеп тора. Һәр спектакль ул чыккач кына әле әзерлекле, тулы канлы сәхнә әсәре түгел. Аңа берничә тапкыр уйналырга кирәк. Ничек аны халык кабул итә, ничек аны тамашачы кабул итә. Чөнки менә сәхнә зал белән элемтә, сәхнә белән зал арасында элемтә туарга тиеш һәм шушы элемтә, нәкъ шушы элемтә спектакль дип атала. Чөнки тамашачысыз спектакль булырга алмый, театр була алмый. Һәм миңа кызык иде менә шу тамашачының реакциясе. Менә шундый каршылыклы һәм ләкин беренче фикерләр. Әлбәттә монда Рөстәм Галиевка хас фәлсәфи темалар, мәңгелек темалар ул һәр вакыт
та аларны күтәрергә тырыша, соңгы елларда бигрәк тә. Уйландыра ул әсәр әлбәттә. Кайбер әсәрләрне караганнан соң сразу синең җавабың әзер, син аңлыйсың ничек куелган, нәрсә әйтмәкче була автор һәм артистлар, режиссерның нәрсә әйтәсе килә, сразу аңлашыла. Монда башкачарак. Монда әле уйларга кирәк. Шатландым, шундый күп тамашачы килде. Әле бит бик сирәк театр, кызганычка каршы, менә аръягыннан бик сирәк театрлар, менә Нижнекамскидан башка шундый зур аншлаг белән безнең сәхнәдә әле күптән барганы юк. Рөстәм ничектер, Нижнекамск театры ничектер халыкны җыя ала. Һәм күренеп тора, монда кешеләр чакырылган халык түгел, чакырылган гына кунаклар түгел. Монда чынлап та үз акча алып сатып алган билетлар килүчеләр бик күп. Һәм балконда да, партерда да. Бу бер. Икенчедән, Нижнекамск Драма театры ул бик яхшы формада, профессиональ формада. Яшь артистлар бар. Хәтта мин белмәгән артистлар, мин яңа гына менә бер ай элек Нижнекамскида карадым, Бирнәсез кызны премьерада булдым. Әле ул артистлар булмаган вакытта театрда. Я мин күрмәгән менә аларны. Хәзер минем өчен менә берничә ачыш һәм менә театрны башкарган кыз, мин аны күрдем әлбәттә, ләкин аның өчен беренче шундый зур, шундый күп кырлы, шундый бик тирән мәгънәле образ. Һәм тагын куанам, Рөстәм Галиев ул режиссер буларак үзенең теге яшь артистларга ышана. Кайбер театрларда, мәсәлән, мин күреп торам инде, 40 яшьтә артистлар, 50 яшьләрдә алар теге яшьрәк персонажларны уйный, чөнки яшьләргә, мәсәлән, кемдер ышанмый режиссерлардан. Монда юк, монда Рөстәм башыннан ук аларга яхшы биография төзи. Бу да кирәкле эш дип саныйм. Әлеге чара тагы бер ягы белән дә истәлекле. Ул Дуслык район газетасы белән Нурлат телевидениесенең берләшкән вакытына туры килде. Рөстәм Галиев безнең Тулайым коллективның шундый бер иҗатташ дусты инде. Менә ул Нурлатка кайтса, без аның атларын барып төшерикме, да йортын барып төшерикме, аның умарталарын төшерикме, без аны шундый яратабыз, үз күрәбез. Инде менә ниченче ел рәттән біз аның баштан Түбән Кама театрына барып шайтыр, беренче премьерасын караган идек спектакльнең, инде менә монда килдек. Бу инде безнең максат, ничек дип әйтергә, үзебезнең якташыбызга зур хөрмәт күрсәтү шул вакытта. Һәм дә инде менә яңа гына берләшкән ике коллективны бергә туплау, бер максатка юнәлдерү максатында да без аны эшләдек, инде менә шулай итеп килдек монда. Спектакль искиткеч әйбәт булды. Афәрин диясе кала. Җимәр Сәвилә. Хәтерлисеңме, кем син дип сорайды мин синнән? Сихерче. Кап-кара сихерче бас икәнсең бит син, убар. Сихерче. Убар. Җимәр Сәвилә, җимәр. Кызым! Әнкәй! Безнең өчен ул һәр спектакль яңалык. Чөнки без спектакль белән еш кагылмыйбыз. Еш йөрү мөмкинлегебез юк. Бу тирән фәлсәфи әсәр. Бер катлы гына түгел, дөрестән дә катлаулы әсәр. Һәм аның чишелешен табу бер генә дә җиңел булмагандыр. Һәм ул менә залны, тамашачыны бер тында тота белде. Һәм biz bilәбез, Рөстәм әфәнде быел Тукай премиясе лауреатлыгына кандидат булып тора. Һәм менә театраль критик чыгышыннан да күрдек. Ул бүгенге көндә Түбән Кама театрының сулышын тота. Аны тамашачы өчен кызыклы итә ала. Һәм бүгенге көндә менә зал тутырып килгәннәр. Һәм иртәгә дә шулай булачак ул. Чөнки спектакльләрдә төрле кырлы. Һәм аның бирелеше дә тирән, бирелеше дә фәлсәфи, бирелеше дә безне бер каты гына түгел, уйландырырлык. Менә без үзебез, мин буларак, минем иптәшләрем шундыйдыр бер рухи ял алдык.
уйлану алдык һәм менә бу сәфәрне оештыручыларга бик зур рәхмәт. Һәм бу менә ике коллективның бергә кушылып яши башлауының беренче көнендә булуы нинди символик мәгънәгә ия ул. Димәк, менә бу берләшүнең матур гамәлдән башлануы аларның уңыш эшенә, уңышлы тандемына ишара дип кабул итәм. Рөстәм Галиев безне якташларын һәр чак кунак итеп җибәрә. Соңыннан чәй өстәле артында аның мин бер вакытта да канәгать була алмыйм, алай булса яшәүдән туктыйм дигән сүзләре искә төште. Канәгать булма, Рөстәм абый, синең әле тагы бик күп спектакльләрең белән без Нурлатыларны гына түгел, республика, Россия, хәтта чит ил тамашачыларын да әсирлисең бар. Sizning barınızga da bik zor rəhbətlərimizni aytib, ertəgə də şu zallarda sizni kütüb qalabız, ertəgə bizning tağın spektakllərimiz devam etər. Hazırga sizin bilan uçlaşabız, sağollaşabız. Sizin barınızga da izgi tiləklərdə qalabız. Hər vaxtda da esenlikdə, sağlıqda bolayıb, köklərimiz ayaz bulsun. Hər vaxtda da madurluqda bolayıb. Sağ olunuz, kiləsiz. Сихерләде, гаҗәпләндерде һәм уйланырга мәҗбүр итте. Танылган якташыбыз Нәбирә Гыймадинова иҗат иткән һәм тагы бер күренекле якташыбыз Рөстәм Галиев сәхнәгә куйган сихерче әсәрен караганда без Нурлатлар чын мәгънәсендә горурланып утырдык. Әлбәттә, әлеге очрашу Нурлат якташлыгының Казан бүлеге ярдәменнән башка барып чыкмас иде. Шуңа да без бүлек җитәкчесе Фәрит Мифтахов һәм аның ярдәмчесе Рәмзия Галәмәтдиновага бик рәхмәтле.